Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Бүген шәһәрдә хәбәр итү системаларын тикшерделәр, шәһәрдәшләр сиреналар тавышын ишеттеме? 2 апрель аутизм проблемасы хакында мәгълүмат тарату көне Чаллыда бу көн ничек үтте? Радиолы баручылар, эстрада йолдызлары бер сәхнәдә. Күңел радиосы тагын дусларын җыйды. Бүген шәһәрдә хәбәр итү системаларын тикшерделәр, сигналны нәкъ иртәнге 10-да кабыздылар. Бу план буенча тикшерү икәнен шәһәрдәшләрне алдан кисәттеләр. Гадәттә системаны елна 2 тапкыр язгы ташу һәм янгын куркынычы янаган вакытларда тикшерәләр. Здесь значок пуск, то есть тумбля опускается вниз и система срабатывает. Белгеч белдерүенчә 26-26 бинасының түбәсендә урнашкан хәбәр итү системасын кулдан гына эшләтеп була. Сиренаны кабызу төймәсе бинаның техник катында урнашкан. Бүген сигнал тикшерү максатларында 1 минутка гына кабызылды. Данная система была установлена в 2009 году, восстановлена нами собственными силами. Проверка ежегодная производится и либо по команде единой диспетчерской службы. Радиус ревуна рассчитывается по его мощности и дается нам для установки от МЧС. Тикшерү барышында 9 трак түбәсендә һәм 19 оешма түбәсендә урнашкан сиреналар кабынды, әмма хәбәр итү тавышын күбесе ишетмәгән. Мне отправили по WhatsApp, и я знала, что по городу будет гудок какой-то, сирена должна была. Я и думала, что вот забыла потом об этом. Я не слышала. Я не слышала, потому что я, может, молилась в это время, я не знаю. Поэтому я не слышала. Ну а так, по идее, действительно надо. Знала, но не слышала. Шулай да сирена тавышы яңгырады, бәлки шәһәрдәшләр моңа игътибар итмәгәндер. Дөрес, әгәр тавыш белән дә хәбәр бирсәләр, уңышлырак булыр иде. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Сәүдә үзәкләрен ябу максаты юк. Наил Мәхдиев Шикле Дүшәмбе киңәшмәсендә шулай белдерде. Кемеровда булган фаҗигадан соң Чаллыда 16 сәүдә үзәге һәм кеше күп йөри торган объектлар тикшерелде. Әлегә барлыгы 50 ире объекты билгеләнгән, тикшерү барышында төрле кагыйдә бозу очраклары теркәлгән. Бу кимчелекләр кыска вакыт эчендә төзәтелергә тиеш дип кисәтте Наил Мәхдиев. Зур игътибар балалар бакчаларына, мәктәпләргә, югары уку йортларына, туклану объектларына биреләчәк. В течение всего года календарного этого, пока говорим о 2018 годе, будем проводить объективные тренировки, внезапные тренировки, будем проводить согласованные с прокуратурой города в рамках действующего законодательства проверки. 2 апрель аутизм проблемасы хакында мәгълүмат тарату көне Чаллыда бу акцияга кушылды. Бүген Чудо дети педагогик үзәгендә үзенчәлекле балалар өчен тоз мәгарәсе ачылды. Бүлмәне җиһазландырырга инициатив төркемдә ярдәм итте. А теперь уже точно открыт! Тоз мәгарәсен ачу тантанасы өчен бәйрәмгә әверелде. Бүлмә иммунитетны ныгыта, вируслы инфекцияларга каршы торырга ярдәм итә. Хәзер Чудо дети педагогик үзәгенә йөрүчеләр өчен процедуралар бушлай булачак. Алар бирегә әти-әниләре белән бергә килә алачак. Ася Кисловага җиһазлар урнаштырырга Источник жизни инициатив төркеме ярдәм иткән. Мы знали, что она когда-то в будущем планировала сделать соляной контур, вернее, мечтала. И мы сделали предложение, на что она была удивлена, что говорит, накануне вечера я просто сидела, медитировала, думала, откуда взять деньги на соляной контур, а на следующее утро позвонили мы и просто предложили. Искергән ремонт, җиһазлар чүп белән тулы идән. Булар элеккеге хуҗалардан калган булган. Ася Кислова Евгений Батунчук яшәгән 2 катлы фатирны кредитка алган, чөнки үзәкне киңәйтергә кирәк булган. Хәзер ремонт ясыйсы гына калган. На втором этаже у нас будет социальная гостиница для детей иногородних, которые будут приезжать сюда на реабилитацию и жить в многоместных номерах на втором этаже. А на первом мы будем делать различные кабинеты для оказания помощи нашим деткам. Педагогика үзәге ярдәм итәргә теләүче хәйриячеләрне эзли. Проект координаторы акчалата грант тоту өчен төрле бәйгеләрдә катнашырга тырыша. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Күңел тагын бер кат дусларын Сарасады көсендәге концертлар залында җыйды. Радио тыңлаучылары бу концертны түземсезлек белән көтте. Сәхнәдә популяр татар эстрадасы җырчылары чыгыш ясады. Тамашачылар мондый җылы атмосферада беренче тапкыр очрашмый. Күңел оештырган концертлар һәр чак тулы заллар белән үтә.
радиосы концерты үшін көпкін артистлар үзләрінің эшләрен кешіктірген. Кімгәдір радио жырларын танытырға ярдәм еткен көңіл радиосы ярдәмендә йылдыз булучылар да бар. Көн сайын радиода меңләгән композиция яңгырый. Эшләрендә зурдан зур эшләр, бәхет, шатлык, сәламәтлек теләп калабыз. Иң мөһиме алга барырга, нинди дә булса халыкка, тамашачыларыбызга яңалык тудырып эшләсеннәр, яшәсеннәр. Без Казан егетләр төркеме үзебезнең исемнән инде булышырга, русча әйтсәк, сотрудничать итәргә һәрвакыт әзер. Күңел радиосы ничектер менә халыкка якын радио. Халыкчан радио дип әйтер идем мин. Аннан соң мин аларга бик рәхмәтлемен. Безнең җырларыбызны бит алар популярлаштыралар. Шуңа күрә дәген гомумән күңел радиосының мин киләчәген тагын зуррак итеп күз алдыма китерәм. Шаллы эчендә зур радиокомпания. Шаллы Натул Татарстанда да зур радиокомпанияларның берсе. Мен шулай шакырганнар өчен аларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Радио алып баручылар күп җырларны яттан белә, эфир вакытында үзләре дә кушылып җырлый. Кайберәүләр инде сәхнәләрдә чыгыш ясарлык. Мисал өчен Зината Бәшәрова Фәрит Низамиев белән дуэт башкарды. Сәхнәдә яңгыраган барлык җырларны күңел радиосында да тыңлап була. Хәзер күңел FM ешлыгына күчте. У радио тыңлаучыларның кәефен өйдә дә, машинада да, бакчада да күтәрә. Гүзәл Шихапова, Элдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Чаллыда әти-әни һәм минем иҗади гаиләм республика күләм ачык бәйгесенең финалы узды. Бәйгене Тулпар сәүдә үзәге Шатлык яшьләр клубы белән берлектә үткәрде. Финалда 12 гаилә катнашты. Алар берничә атна эчендә төрле номерлар әзерләде. Гаиләләр 4 номинациядә ярышты. Кемдер җырлады, кемдер биеде, кемдер театрдан өзек күрсәтте. Берәүләр оригиналь жанрда чыгыш ясады. Әзерләнү өчен айдан артык вакыт киткән. Они очень объединяют, очень сплочают, они побуждают на творчество, что-то творить. Bu балаларга гаиләгә багышланган конкурс үземне дә, гаиләмне дә күбрәк сплоченный итә инде менә. Шуңа да балалар уйнадылар, рәхәтләнеп, безгә бик ошады. Бу бәйге генә түгел, сәүдә үзәгенә килгән һәркем өчен чын бәйрәм. Проигравших сегодня не будет. Все выиграют. Или хорошее настроение, или хорошие подарки, или сертификаты. Кому как повезет. Я желаю вам всем удачи. Җиңү фонды 100 мең сум, төп бүләк 30 мең сумга Гыймрановлар гаиләсе лаек булды. Әти һәм кызның биюе барысында таң калдырды. Башка катнашучыларга да дипломнар, язгы шопингка сертификатлар тапшырылды. Гүзәл Шихапова, Элдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Арина Хисматуллина сезгә уңышлы эш атналары теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Компания «Армада» предлагает супер-акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя. Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.